Шулпан? Плюслар қойып бар. Яқшы күн. Плюс. Мотор хава тұрышы. Бар. Шәпкәев. Һәр вакытта өзебез белән. Плюс. Календарда ял көне. Ие. Тоқта тамашашылар. Не бителар барысында да отырып тора. Плюс. Нәрсәдер җитмәгән шикелле. Нәрсә икән? О, 2 тике алып барыша. 2 тике алып бар. 1, 2. Алары да үз урынында. Ансана да плюс қой. Демәк, яшьләр тукталышының иң шәп чыгарылышы формуласы өчен барысы да әзер. Сезнең белән ярты сәгать дәвамында мин Айрат һәм Шулпан булырбыз. Һәм без Шулпан, реплика синеке, аны мин әйтергә тиеш түгел. Әйдә. Һәм без Юк, мин әйтә алмыйм. Бүген гороскоп буенча арысланнарга яңа эш башларга ярамый. Ансы нәрсә инде тагы. Ярый. Бүген көн шундый тыныч һәм гади генә башланып киткән иде. Синең сәерлекләрең дә булмаска охшап тора иде. Ярый. Айрат, әйдә без синең хәзер репликлар белән алмашабыз. Менә кара. Дуслар, без башлыйбыз. Шулпан, әйдә сөйлә инде. Нәрсә булды сиңа бүген? Барысы да яхшы. Барыбер сөйләячәксең бит инде. Әйдә, бер генә тапкыр булса да, сүз көрәштермичә генә эшлик әле. Шулай әйтәбез. Әгәр дә син хәзер миңа сөйләмисең икән, мин 5-кә кадәр саныйм, һәм шуннан соң синнән бер нәрсә дә сораштырмаячакмын. Яхшы? 1 2 3 Моторыймы? Әллә син кире музыка мәктәбенә укырга керергә уйлыйсыңмы? Юк, әлбәттә, мин бары тик синең тынычландырдым. Синең йөзеңдә хәтта 3 кенә секундка булса да елмай күренде. Без хәзер классик музыка гына тыңлаячакбызмы? Юк, инде әлбәттә, бары тик синең ачуың чыккан гына. Син зодиак билгесе буенча кәҗәмегез, шулай бит? Әйе. Инде менә кәҗәмегезне аның ачу чыкканда бары тик классик музыка гына тынычландыра. Тукта әле син астрология белән кызыксына башладың әллә? Фән түгел бит ул, Шулпан, ташла инде. Алайса менә музыка куйгач, синең кәеф күтәрелүң нәрсә белән аңлатасың, Әйдә эксперимент уздырабыз. Мәсәлән, киләсе видеоязманы караганнан соң минем кәефем күтәрелә икән, димәк, синең теорияң дөрес түгел, ялган булып чыгачак. Әйдә? Бүген республикабызның иң алдынгы яшьләре бер урында җыелды. Бүген алар зур форум башлап җибәрәләр һәм республикабыз буенча сәяхәткә чыгалар. Алга, поехали! Бүген Казан дәүләт циркында башкалабызның төрле районнарыннан 1000 бала җыелды. Биредә алдынгылар хәрәкәтенең республикада тормышка ашырылучы проектлары тәкъдим ителде. Чарада шулай Татарстан рейсы Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Татарстан алдынгылары актив эшли торган проектлар турында сөйләде. Алар арасында экологик походлар, зооволонтерлык, юлларда балаларның иминлеген кайгырту өчен уку-укыту чаралары һәм башка кызыклы эшләр бар иде. Үзебезнең дусларыбыз һәм сыйныфташларыбыз белән без эко-походы дигән проектта катнашабыз дип әйтим инде. Ул безнең шәхси проект, без аны үзебез уйлап чыгардык һәм инде менә елдан артык реализовывать итеп барабыз. Эко-походлар ул шул урманнарга, паркларга сәяхәт итү, ләкин алардан тыш без шулай ук табигатьне чистартабыз. Ахырдан без инде ял итеп, ашап та өлгерәбез әлбәттә һәм җиңүчене билгелибез. Җиңүче кеше безнең эко-походыбызның 2нче локациясен сайлый. Менә дөресен әйткәндә, минем бер сыйныфташым локацияның 2нче чистартырга локацияның булып үзенең бакчасын сайлады. Һәм без аның бакчасына барып, аны чистарттык. Ул вакытнан артан да бәхетлерәк кеше булмагандыр мәгәен. Мин бүген Фиджитал Зарница турниры турында сөйлим. Зарница ул безнең 2 этап буенча үтте. Ул физподготовка һәм инде компьютер уеннары уйнау буенча. Тик максат монда уенчыларда патриотик тәрбия күрсәтү. 50 меңнән артык балалар, алар алдынгылар хәрәкәтенең проектларында катнашып, ышаналар, ышанып киләләр
һәм үз эшчәнлекне проектлар кысаларында гына түгел, даими рәвештә клублар форматында мәктәпләрдә, колледжларда дәвам итәләр. Бүгенге көнне 1500-дән артык шундый клуб барлыкка килде. 50 меңнән артык балалар, устазлар катнашалар. Аның эчендә 12 төрле юнәлеш, монда экологиядә, фәндә, монда медиа юнәлеше дә бар, халыкара мөнәсәбәтләрдә. Димәк, менә һәрбер юнәлештә теләгән бала үзенә кызык эшчәнлек табып, җәлеп ителә алдынгылар хәрәкәтенә. Форумны республикабыз рәисе ачып җибәрде. Үз чыгышында ул биредә иң актив, иң сәләтле, иң тырыш, иң уңган балалар җыелды дип билгеләде. Очень правильное направление, которое определено нашим лидером, президентом России Владимиром Путиным. И, конечно, Татарстан, он должен себя проявить по всем тем форматам, которые вот сегодня мы на небольшой выставке увидели. Хаммагызда курга бекшот, булдырасыз, беренчеләр булып, шулай итеп актив булыгыз, киләчәктә дә сезнең белән горурланырга насип булсын. Форумның төп максаты яшьләргә берләшү мөмкинлекләре турында тулырак мәгълүмат бирү һәм аларның иҗтимагый эшчәнлектә катнашуга мотивациясын арттыру. Алга поехали форумы 30 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Ул шулай ук республикабызның башка районнарында да узачак. Я кайфың ничек? Мондай шәп кәефнең булганы юк иде әле Шулпан. Яхшы эксперимент булмады бу. Син яшьтә туклашып карыйсың икән. Теләсәң дә, теләмәсәң дә синең кайфың үзеннән үзе күтәрелә инде ул. Аеруча сүз форумнар турында барса. Юк инде Шулпан. Шунда түгел. Менә уйлап кара. Мин дөньядагы һәр нәрсәгә дә сөенә беләм. Музыка булсынмы, видео язмамы, яисә ошый биргән күбәләк булсын. Димәк, син астрологиягә гомумән ышанмыйсыңмы инде? Әллә менә күптән түгел булган ретроград Венераға да ышанмыйсыңмы? Юк. Менә беләсең килсә, менә хәзерге көндә бик күп танылган кешеләрнең үзләренең шәхси астрологлары бар. Тукта әле. Без сорауларга җавапларны йолдызлар, планеталар төзелешенә карап эзләр өчен Месопотамиядә яшәмибез бит инде. Ул астрологлар да аны ялган сөйләп кешегенә ышандырып йөриләр. Бигрәк җиңел карыйсың син барысына да. Әйтәм, алай булса, син менә минем гороскопка анализ бизеп карале үзең. Рәхәтләнеп. Әйдә. Ләкин мин язган арада безнең дусларыбыз видео язма карый торсын. Әйдә. Утлар куелган, камера әзер, тавышны без тоташтырып куйдык. Минем кунагым да студияда утыра. Димәк, башласак та була. Эфирда Илһам Лайв һәм минем бүгенге иҗади кунагым белән танышабыз. Әдилә Хәсәнова, актриса. Тумышы белән Казан шәһәреннән. Казан театр училищесын төгәлләгән. Хәзерге вакытта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы. Балачактан һәрбер көнем, һәрбер сәгатем инде язылган иде. Менә мин хәзер монда барам, хәтта ашарга да вакытым юк иде минем. Инде балачактан шундый иҗатка үземне багышлап, иҗатта кайнагач, әтиәни дә белеп тордылар кебек инде, каршыда килмәделәр, минем актриса булуым теләгем уянгач. Син хәзерге вакытта Тинчурин театрының алдынгы һәм яшь артистларының берсе. Әйтәләр, Тинчурин театры белән синең бәйләнешең ничегрәк башланды? Минемчә, ул бик матур башланып китте. Чөнки мин анда шәкерт буларак килдем. Мин үзем Илдар абый Хәйруллинда укыдым, Марсель Махмутовта. Һәм инде 3нче курсның башы иде. Безнең курска Туфан Имаметдинов килде. Ул диплом эшләрнең өзекләрне карады. Һәм инде карагач бер атнадан минем старостан хәбәр килде. Әдилә, менә Туфан Рифович синең белән очрашасы килә. Син ризамы дип, мен әлбәттә риза, менә сөйләштек. Һәм инде Туфан Рифович шундый тәкъдим килде. Әдилә, синең Тинчурин театрында эшлисең киләме дип. Мен инде әлбәттә килә дип күзләрем яна. Чөнки ул минем балачактан хыялым. Мин инде аны әтигә дә, нигә дә сөйләгәнем бар. Беренче курстан ук Илдар абый Хәйруллин мине кая Тинчурин, нигә соңга кала, кайда йөри ул? Ни өчен Тинчурин? Чөнки мин Тинчурин урамында үстем.
Балачактан һәм инде менә шундый язмышында туры килде. Театрга килү белән диярлек сиңа турандык ролен тапшырдылар һәм ул спектакльнең төп рольләренең берсе. Әйт әле, бу турыда белгәч син нинди хисләр кичердең? Чит илдән килгән режиссер белән эшләү, шундый рольне башкару әлбәттә зур тәҗрибә һәм шундый ни иде. Яңалык минемчә, мин көтмәгән идем. Дөресен генә әйткәндә, чөнки уйлаган идем актрисага әле бераз вакыт кирәктер дип, мин әле бик яшь андый рольләр өчен. Ләкин менә шундый бәхет елмайды минем театраль тормышымда. Һәм янарга бик шатмын. Һәрбер спектакльнең үз образы бар һәм әйт әле, образга керү һәм чыгу процессы авыр биреләме? Баштан бик авыр бирелә иде. Безгә Эльдар абый да әйтә, кайткач ук душка керегез, чөнки барлык теге негатив энергия җыелган көн дәвамында аны барыбер юып чыгарга кирәк. Әлбәттә, син теге энергияне чыгаргач, син бушыйсың. Һәм инде тәнең дә, уйларың да рәхәтләнеп китә. Турандыкында чыкканда мин теге бар иде тормышта резко стервозностью яна иде, каршы дәшүем бар иде. Машинада чыгарганда кайта идем репетициядан соң, безнең репетициялар төнгә кадәр иде. 12-дә, 1-дә кайта идем, һәм инде ашарга утыргач та бармакларым була, ни итән эшлисең дип. Ә мин теге кайткач та барыбер процесс бар әле уйнауның. Мин әйтәм, так, моны ничек үзгәртергә була икән, буны ничек икән, барыбер тән баштан ничектер бер нидә, дулкында баш белән тән, һәм инде теге бераз авыррак бирелә иде, тиз чыгу. Сине шулай театр сәхнәсендә генә түгел, зәңгәр экран арышында күрергә мөмкин, чөнки син әле кинода да төшәсең. Кинода төшү һәм спектакльдә уйнау нәрсәсе белән аерыла синең өчен? Спектакль барышында син тамашачыны алдый аласың. Экраннардан син тамашачыны берничек тә алды алмыйсың, хәтта үз-үзеңне дә алды алмыйсың. Шундый моментлар була, синең партнерың я текстны оныта, үзең онытып җибәрәсең, син тиз генә аны шундый бу ситуациядан чыгарга тиеш. Экраннарда, кинода андый моментны син я тагын яздырып ала аласың, күпме сиңа кирәк. Текст мәсьәләсендә, ләкин барыбер менә эмоцияларга килгәндә син экраннарда чиста булырга тиеш, минемчә. Шуны гына әйтмәкче идеңме? Юк. Юк инде. Ничек хәлләр? Ашадыңмы? Акчаң җитәрлекме синең? Әти, мин инде күптән балачага түгел. Но акчаның артыгы да булмый инде, конечно. Теләсәң җибәр. Бүген кайчан кайтасың соң? Кара әле. Эшең беткәч, заправкага такси белән төш. Аннан бергә кайтарыйк. Әти, сиңа тиздән муенчакта асып куярсың. Мин ирекле кеше. Кайчан телим, шунда кайтам. Пока. Миңа килгән кунаклар һәрвакыт төрле уеннар уйныйлар. Мин синең өчен дә берсен әзерләп куйдым. Хәзер мин сиңа Тинчурин театрындагы төрле спектакльләрдән күрсәтәчәкмен фотосурәтләр. Сиңа кайсы спектакльдән икәнен белергә кирәк булачак. Син әзерме? Мин әзер иде. Әзер булсаң иде башлап карыйк. Беренче фотосурәт менә мондайрак. Бу аферист. Менә бик тиз мин сиңа күрсәттем фотоны һәм шундук җавап булды. Икенче фотосурәт синең өчен менә бусы булачак. Бу ашина спектакль. Ашина спектакль. Син шулай ганда уйныйсың, әйтеп киттең бит. Гарип малай ролен. Синең өчен менә бу фотосурәт һәм нинди спектакль икән бусы? Бу спектакль инде бездә уйналмый. Аны Резидә Гарипова куйган иде, сәхнәләштергән иде. Бу Кара урман. Афәрин. Афәрин. Бусы? Так. Бу мин бугай. Бу турандык спектакль. Бу турандык спектакль шундый роль искиткеч. Әдилә өчен әзерләнгән биремнәрем шуның белән төгәлләнде. Афәрин, син барлык фотосурәтләрен дә бик җиңел һәм дөрес итеп чишеп чыктың. Рәхмәт сиңа, Гөлназ. Хәзер инде безнең спектакльләрдән төрле фотосурәтләрне карагач, Габдулла Тукайның шигыреннән шундый юллар искә төште. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, унга илтә. Килегез Тинчурин театрына, спектакльләребезне карагыз. Юллар да Тинчурин театрына илдә дип истәп куясы килә бу мизгелдә. Инде без шушындый матур, илһамлы нотада тапшырабызны алга таба дәвам итәбез һәм сезне алып барышларга тапшырабыз. Нишлисең?
Интернетка кіріп шыққан едім. Әйтем бит мен сиңа астрология ул авыр. Үзем бит менә бер нәрсә дә яза алмагансың. Ярар инде мин сиңа алып киләмим. Башта бит мин үземдә ышанмыйдым андай әйберләргә. Ярый. Сине бүлдерәсем килмәгән иде. Ләкин мин синең турыда инде күптәннән дә барысын да язып куйдым. Шуннан. Аның өчен миңа телефонда кирәк булмады. Нәрсә яздың инде? Син зодиак буенча арыслан. Шәфкатьле, ләкин кай вакытта шуң чыгарга мөмкин. Әйе. Син кешеләргә ышанырга телисең, ләкин барыбер аларны якын китермисең. Нәкъ шулай. Башлаган эшеңне ахырына кадәр җиткерәсең. Тормышта гел яңалыкка омтыласың. Тәнкыйть яратмыйсың, ләкин үз хаталарыңда өйрәнәсең. Дөресме? Әйе. Туктале. Син буларны барысына куян белдең. Әле интернеттан укыдыңмы? Юк, инде уйлап чыгардым. Импровизация. Язырга да туры килмәде, менә кара. Барысы туры килде бит. Сере шунда шулпан. Астрологлар барысы да шулай эшли. Мәсәлән, кара, менә сиңа гороскоп. Сине театр көтә. Әйе. Күтәренке кайф көтә. Ләкин син спектакль карамаячаксың. Әле син мине алдыларга булдыңмы? Юк. Киләсе видеоязманы күргәч белерсең. Карыйбыз. Сәлем, дуслар, без Тинчурин театрында биредә 3-нче театраль квиз уза. Квиз нәрсә турында икән? Әйдәгез, карыйк. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры яшьләр өчен проектлар оештыра. Шуларның берсе театраль квиз. Ай сайын узучы студентлар өчен викторина әдәбият, театр. Аның тарихы, репертуары гомумән татар мәдәнияте турында сораулардан гыйбарәт. Командалар вәкилләре гомумән төрле юнәлешләрдә укыйлар, әмма аларның барысында туган телгә, милләткә мәхәббәт берләштерә. Команда мәхәббәт, девиз мәхәббәт, дуслык, душа. Безнең девиз 35-2-1. Biz muzika kulliyatidan keldik. Yaratgan teatr o'yin Tinchurин teatri. Yaratgan asarim Sen bit mening birginam. Adabiyot bizning tariximiz. Короче, давай син. Yo'q, сөйләмим, мен сөйләмим. Yo'q, әйдә. Yo'q, мен монда хәп бүтән әйберне сөйләдем. Син просто басып торасың. Yo'q, син сөйләдең. Yo'q, эзгенә әйдә. Чөнки әдәбият безнең тарихыбыз. Без инде яшьләр аны саклап калырга тиеш. Без дә сакламасак, аны кем саклый инде? Сез монда ништисез? Сез монда нинди университеттан килдегез? Biz Kazan Devlet Agrar Üniversitesi stüdentlari ham biz bu şaraga özümüzün bilimlerimizni tekşirishga keldik. Ham bu şarada özümüzün de qatnashishga qiziqsanamiz. Tuxumingizning ismi ham devizi bormi? Әлегә уйламаган. Уйлап табарга кирәк. Театраль квиз уены 5 турдан, һәр бер тур 5 сораудан тора. Беренче тур интеллектуаль. Биредә катнашучылар театр дөньясы белән ни дәрәҗәдә таныш булганлыгы тикшерелде. Икенче тур фото тур. Командалар Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының артистларын танылган фильмнардан фотосурәттә табып, аның исемнәрен атадылар. Өченче тур ребус тур. Театр белән бәйле сүзләр ребусларда качырылып, студентларның уй-фикер йөртүгә сәләтләрен, мантыгын сынады. Дүртенче турда Тукымнар Кәрим Тинчурин исемендәге театрда куелган сәхнәләштүләрдән фотосурәтләрдә ак шакмак артында яшерелгән реквизит өлешенең нәрсә икәнен әйтеп бирергә тиеш иделәр. Бу тур катнашучыларның игътибарлылыгын, аларның театр репертуары белән танышлыгын тикшерде. 5нче тур музыкаль тур. Театр репертуарындагы җырларны белү дәрәҗәсен тикшерде. Яшьләрне театрыбызга чикләнеп итәргә дип уйладык һәм театраль квиз дигән чараны оештырырга булдык. Катнашучылар безнең күбесенчә студентлар, төрле уку йортларыннан, аларга шулай чакырабыз, шулай социаль челтәрләрдә мәгълүмат урнаштырабыз һәм менә шулай киләләр. Һәр уенда безнең төрле вузлар катнаша, шунысы да кызык. Һәрбер команда үзенчәлекле, менә аны әйтеп бетереп булмый инде, яшьлек инде ул башка энергиялардан илһамланасың, аларга карыйсың, аларның әле бик якты киләчәкләре. Бүген мәсәлән Энергия университеты милли киемнән килде, шунысы бик шатландырды. Димәк, әле яшьләрдә өмет бар дигән сүз. Қолларды көтерәбез білсәңіз. No.
Аяқ. Дұрыс қызым. Шораға Ильяс Аухадиев исемен йөртүче музыка көлиятеннән 2 команда килгән иде. Квизның тарихында беренче тапкыр төп турлар вакытында бу 2 токым бер тигез баллар җыйды. Алар өчен суперфинал оештырылды. Барлык командалар да истәлекле бүләкләргә лаеклы булды. Нәрсә киләсең анда миңа да кешет әле? Кызык өчен генә синең теге астрология сайтларына кирип караган идем. Нәрсә генә юк монда эләнди тестлар бар. Кайчан өйләнәчәгеңне, ничә яшьтә кая барып эләгәчәгеңне белеп була икән. Әйтә без синнән бер генә тест ясыйк әле. Берне генә. Әйтә бир. Так. О, хәзер без сиңа туры килгән профессияне ачыклыйбыз. Кем белә, бәлки бу тест синең язмышыңны хәл итер. Менә кара. Беренче сорау. Иң тизе син нәрсә эшлисең? Проблемалардан йөгерәм. Нинди эш синең өчен иң ордата торганы? Өстәл артында документлар белән утыру һәм сценарий язу. Сиңа тормышта нәрсә җитми? Әдәбият. Ялларга нинди планнарың бар? Китап укырга иде. Ә нинди телдә? Татар телендә. Аңлашылды. Хайрат, ачык билгеле, син бит татар теле укытучысы булыр өчен тугансың, Нигә ясадык инде бу тестны? Хәзер син яшә туклашынан китеп, минен ташлап, мәктәпкә китерсең инде. Укытучы? Юк инде. Ну, бер яктан уйлап карасаң, мин мәктәптә укыган чагында олимпиадаларда катнашкалы идем инде. Алайса, алдагы видеоязма сиңа бик ошаячак. Күптән түгел Казаныбызда татар теле һәм әдәбиятыннан 11-нче халыкара олимпиада узды. Җиңүчеләрне Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университетында бүләкләделәр. Быел олимпиадада Татарстан районнарыннан Россиянең 27 төбәгеннән һәм 5 чит илдән барлыгы 500 укучы һәм студент көч сынашты. Мин Бишкекта тулдым. Минем әтием дә, әнием дә татар. Әйе, мин бик горурланам татар булуым белән. Бездә Каюм Насыр институтының Бишкек үзәге бар. Анда якшәмбе саен татар теле бирелә. Бездә ел сайын истәлек кичәләр, бәйрәмнәр үткәрелә татар телен онытмас өчен. Барлык яшьләр, егетләр, кызлар һәм җиңүчеләр. Сез барыгыз да җиңүчеләр. Менә шушы уку елы дәврендә мәктәптән алып үзегезнең муниципаль рәмлекләрдә, аннан соң зоналарда итәргә кирәк. Хәзер инде халыкара күләменә, халыкара дәрәҗәгә җитеп, менә шушындый матур исемгә лаек булган кешеләрсез. Безнең горурлыгыбыз. Олимпиада 3 турдан тора. Татар теле, әдәбияты, татар халкы һәм Татарстан тарихы буенча язма рәвештә һәм телдән биремнәр үтәү. Шулай ук бирелгән темаларга проект эшләрендә яклау каралган иде. Шул 3 турның нәтиҗәләре нигезендә 3 гран-при иясе, 20 җиңүче һәм 77 призер билгеләнде. Бу олимпиадада нәкъ менә халыкара этабына мин беренче тапкыр эләктем. Беренче өлеш ул язма өлеш иде безнең. Әдәбият һәм татар телендә безнең белемнәрне тикшерделәр. Икенче этап устный часть дип әйтгәндә, анда безнең татар теле һәм әдәбият теориясын ничек белгәнебезне тикшерделәр. Һәм инде татар телендә ничек чиста сөйләшүебезне карадылар. Өченче этап ул безнең проект өлеше. Анда без үзебезнең ниндидер эшчәнлегебезнең проект өчен якладык инде. Безнең татар теле шушы мөхиткә сыкланган һәм шушы мөхитне ничектер сезнең белән бергә гомер буе киләчәккә алга да буыннарга алып барырга иде. Төп җиңүчебезне кайнар алкышлар белән тәбрикләйбез, хөрмәтле яшь дусларыбыз, устазларыбыз. Мин Башкортстан Республикасының Уфа шәһәре 65-нче татар гимназиясеннан килдем. Бүгенге көндә бу сәхнәдә минем бу турыма мин бик шатмын. Мин киләчәктә гаиләнең башлыгы булып, элек-электән килгән гореф-гадәтләрне, татар телемне, үз туган телемне мин үземнең балаларыма да тапшырырга җыенамын.
Достар, biz bugün sizin bilen astrologiya turuna сөйлештік. Ләкин аңа ышанырга мыйыкмы икәне? Һәр кемнең үз эше. Һәм онытмагыз, сезнең язмышыгыз сезнең кулларда. Безнең язмышыбыз хәзер безнең дуслардан аерырга мәҗбүр. Борчылма, бер атна үтә дә китә, сизми дә калырсың. Дуслар, киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш. Хуш-хуш.